Бүгін біргәләп гуманитар ярдәм күрсәтү өчен алып бару бик мөһим. Күп кенә җәмәгать эшлеклеләре, волонтерлык хәрәкәтендә катнашучылар да бу турыда сөйли. Алар ил президенты карарын хуплый һәм махсус операция ярдәмендә генә Россия шикләрендә нацизм таралуны туктатырга мөмкин булуын ассызыклыйлар. Безнең илне шундый шартларга куйдылар ки, безнең башка чара калмады. Мин Украинада хезмәт итүче хәрбиләрне хуплыйм, аларга уңышлар һәм фашизмны җиңүләрен телим. Көнбатыш илләре безнең шикләрдә ни теләсәләр шуны эшләп тордылар. Без күпме түзеп тора алабыз, диде Россия Федерациясе герое Александр Кораблев. Волонтерлык хәрәкәтендә катнашучы Анна Макарова да ил президенты карарын хуплый. Хәзер без бергә волонтерлык штабы актив рәвештә эшли. Булар табиблар, психологлар, мәдәният волонтерлары. Килүчеләр үзләрен тыныч хис итсен өчен без барысын да эшләргә тырышабыз. Кызганычка каршы, бик күп тискәре һәм дөрес булмаган мәгълүмат усаллык кушылды. Безнең бурыч беренче чиратта кешеләр булып калу, провокацияләргә бирешмәү. Безнең президент нәрсә эшләгәнен белә, диде волонтерлар, медиклар бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәтенең Татарстан төбәк бүлеге координаторы Анна Макарова.